Лайыш районының Усат авылында күп профиллі лицей ашылды. Оқытушыларға һәм оқушыларға құтлау сүздер белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать итте. Лицейдагы җиһазларны ГТО нормаларын тапшыру өчен ясалган корылмаларны югары бәяләде. Усат авылында ачылган күп профильле лицей сәламәт буын дигән исем таләпләренә туры килә. Шатлыктан балалар биеп тә күрсәтте. Ә беренче сыйныф укучыларына мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында беренче букчалар тапшырылды. 1 сентябрь алдыннан шушындай матур бина, мәктәп ачылу белән котлыйм барыгызны да. Балалар безнең киләчәгебез һәм республикада бик күп эшләр эшләнә. Бу юнәлештә ремонтлар, яңа мәктәпләр төзү, ашау урыннарын тәртипкә салу, спорт объектлар булдыру. Әлбәттә, Лайыш районында да бу эш уңай гына бара. Лицей диварлары инженерлык күзлегеннән караганда заманча эшләнгән. Сыйныфлардагы интерактив такталар да үзенчәлекле. Физика, химия һәм биология кабинетларында тәҗрибәләрне интерактив режимда үткәрергә була. Тагын биредә компьютер уеннары уйнау мөмкинлеге дә бар. Компьютер уеннары логиканы үстерергә, катлаулы мәсьәләләрне хәл итәргә, стратегик уйларга мөмкинлек бирә. Хәзер уеннар дәреснең бер өлеше, киберспорт ярышларына әзерләнү мөмкинлекләре дә бар. Мы хотим взять под контроль эту проблему и создать возможность здесь. Без бу проблеманы контрольгә алырга, балаларга киберспорт белән шөгыльләнү мөмкинлеген тудырырга телибез. Без аларны дөрес юнәлешкә җибәрергә тиеш. Югары казанышларга ирешү өчен ишек алдында иркенләп шөгыльләнү мөмкинлеге бар. 50 раз отзался. 50 раз? Можно покажи. Җиңел атлетика, футбол, баскетбол белән шөгыльләнү өчен дә мөмкинлекләр җитәрлек. Лицей республикада ГТО нормаларына тест үткәрүдә беренче үзәк булды. Моңа республика бюджетыннан 540 миллион сум акча бирелгән. Харис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.